Яңа ел алдыннан Түбән Камада да Тылсымчылар фестивале узды. Иң яхшы һәм күңелле Кыш бабай исеме өчен 9 катнашучы көч сынашты. Һәркем үз программасын тәкъдим итте. Матур гадәт буенча үткәрелә торган бәйге шәһәрнең гаилә паркында үтте. Бәйрәм мизгелләрен Түбән Камада хәбәрчебез Альбина Уәлиева да күреп кайтты. Кыш бабай нәни дусларын сәлемли әкияти герой ролында Марат Абдуллин ул балаларның күңелләрен күрә, җырлата һәм биетә. Тылсымчылар фестивалендә ир-егет беренче тапкыр катнаша, бәйрәм уңайнан котлауды әзерләп килгән. Хөрмәтле Түбән Камалылар, яңа еллар имин килсен, күк йөзләребез аяз булсын, барчабызга бәхет шатлык алып килсен, якынлашып килүче яңа ел белән. Кыш бабайлар фестивале Түбән Камда 5-нче тапкыр үткәрелә. Бу юлы 9 кеше балаларга шатлык бүләк итү, җитезлек һәм осталыкта көч сынашты. Һәркем үз программасын тәкъдим итте. Алар үткәрәләр төрле чаралар, уеннар, биюләр һәм тамашачы бүген сайларга тиеш. Иң күңелле, иң шәп Кыш бабайна. Салкын көн булуга карамастан балаларның йөзләрендә елмаю, барысы да мөгъҗизага ышана. Бик күңелле име кызым. Җаныкларыбыз белән чыктык. Кыш бабайга ышанасызмы? Фестиваль ахырында жюри әгъзалары иҗади көрәштә дуслык җиңде дигән фикергә киләләр. Барлык катнашучыларга яңа ел тантанасын үткәрү хокукы бирә торган таныклык тапшырыла. Хәзер балалар нәкъ менә шушы тылсымчыларның бәйрәм төнендә килүләре турында хыяллана. Альбина Вәлиева, Фәхри Исламов, яңалыклар.